Минем артымда 99 мең һава шары. Күз алдына китерәсезме? 99 мең. Аларны башта зур бер йөрәк формасына туры китереп барладылар. Аннары Сәүлә үзәге түшәменнән аска җибәрделәр. Шарларның ничек төшкәнен берничә секундтан күрсәтермен. Башта тамашачының ничек җыелганы турында берничә сүз. Халыкның кая таба ашыкканын урамнан ук чамалап була иде. Шарларны җибәрергә берничә минут калып бара. Улысы да кечесе дә абына сөртенә Сәүлә үзәгенә ашыга. Ишек янында чират. Халык көч-хәл ишкә үтә. Эт шаба дип бит шаба принципы. Бөтен кеше шаба. Мин моны шартлы рәвештә генә интернеттан күрдем. Бу кадәр халык шарик карарга килә дип бер дә башыма китермәгән иде. Вакыт көндезге 3. Шарлар әле төшмәгән. 15 сәгать 15 минутта төшерәбез диләр. Минем исәп буенча 1 меңләп кеше җыелган булырга тиеш монда. Бу шарларның хикмәте беләсезме нәрсәләр? Кайберләрнең эчендә кәгазь бар, кәгазьдә бүләк язылган. 50 мең сумлык сертификатларга кадәр ота аласыз дип ышандырды оештыручылар. Инде шарларны җибәрергә тиешләр. 3, 2, 1. Шарлар дулкыны халыкны каплады. Шарт та шарт, шарт та шарт. Бүләк оту теләге нинди көчле. Кемдер шартатмыйча истәлеккә дип үзе белән алып китте. Идән кып-кызыл. Мин дә бии шартлаган шарларны учыма җыеп өскә чөям. Игътибар, минем сул ягымдагы хатынның йөзенә карагыз әле. Минем кыланмышымнан ничек куркынган. Оештыручылар әйтүенчә, шарлар куркынычсыз материалдан ясалган, натураль латекстан. Әйтергә кирәк, презервативлар да латекстан ясала. Халык озак таралышмыйча торды. 1 сәгатьтән шартлаган шарларны җыеп алдылар. 99 мең штук әнә нихәтле капчыкка сыйды да куйды. Шушы видеога үз йөрәгегезне лайк куйсагыз, бик рәхмәтле булырмын. Сезгә кыен түгел, ә миңа рәхәт.